Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Ну бит инде эшендә яратмасам мин комбайнер булып эшләмәсем дә бит инде. Районыбыз хуҗалыкларында азык әзерләү бара. У меня, как щелчок в голове, возникла идея. Студентлар Донбассларга китаплар җыя. Яшьләр көненә әлмәткә нинди йолдызлар килә? Әлмәт районы хуҗалыкларында азык әзерләү дәвам итә. Районның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсеннән алынган мәгълүматлар буенча, бүген хуҗалыклар 4373 гектарда үлән чапкан, 6727 тонна сенаж салган, 3121 тонна пешән әзерләгән. Араларында Токарликов исемендәге җәмгыять коллективы әйдәп бара. Биредәге эшләрнең барышы белән Рәдифа Нугманова танышып кайтты. Радик Алексеевич Пелягин кәләйдә туып үскән авыл егете. Туган авылыннан аерылырга теләмәгән ир комбайн шөһөннәрен үзләштерә һәм бүген Токарликов исемен йөрткән җәмгыятьтә эшли башлый. Менә инде 39 ел ул биредә хезмәт куя. 250 тонна чаккандыр кичә менә. Бер машина менә 4 тонна киләдер инде ул менә 55 тонна. Эшегезне яратасызмы һәм ни өчен яратасыз? Ну бит инде эшендә яратмасам мин комбайнер булып эшләмәсем дә бит инде. Аның өчен бит 3 ел укыдым. Училищеда, запотом 16 ел. Радик абый һәм аның хезмәттәшләре җилкәсендәге төп бурыч азык әзерләү. Токарликов исемендә хуҗалык соңгы елларда сөт җитештерүдә махсуслашкан. Биредә 3 меңләп баш мөгезле эретерлекнең 825 башы савым сыеры. Коллектив алдында торган төп бурыч савым сыерларының баш санын 1200-га җиткерү. Мы находимся на поле как раз люцерновом. На сегодняшний день мы уже вторую неделю мы работаем, где-то 3000. Без хәзер люцерна басуында эшлибез. Бүгенгә 3300 тонна сенаж әзерләдек тә инде. Уңышы бик әйбәт чыга. Гектарыннан 80 центнердан да ким алмыйбыз. Урожайность в этом году неплохая, даже можно сказать хорошая. Где-то не менее 80 центнеров с гектара. Это по, значит, зеленой массе. Бүген басуларда 3 комбайн эшли, алар чабып вакланган сенаж массасын 15 йөк машинасы ташып тора. Сенаж салуда махсус биологик консервантлар кулланалар. Заманча техника аны арбага төйгән мәлдә кулланырга рөхсәт бирә. Барлыгы хуҗалыкта 22 мең гектар җир биләмәләре бар, шуның 15 меңе эшкәртелә. Азык культураларының мәйданы 1600 гектар тәшкил итә. Быел Әлмәт районы авыл хуҗалыгы предприятиеләрендә 6800 баш мөгезле эретерлек исәпләнә. Аларны кышлату өчен 40 мең тонна сенаж, 15 мең тонна силос һәм 7 мең тонна пешән әзерләргә кирәк булачак. Узган елгы дефицитны да исәпкә алсак, авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре каршысында 2 елга җитәрлек азык запасы әзерләү бурычы тора. Рәдифа Нугманова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Калабызның махсус уку йортларының берсендә гадәти булмаган акция узды. Студентлар Донбасслар өчен китаплар җыйды. 100дән артык китап арасында матур әдәбият әсәрләре уку өчен кирәк булган китаплар да, нәниләр өчен әкиятләр дә бар. У меня, как щелчок в голове, возникла идея о том, что нужно собрать книги и отправить им как некая образовательная помощь. До этого для людей с Донбасса мы собирали уже гуманитарную помощь, и поэтому это достаточно не ново в нашем техникуме. Техникумда эшләүчеләр дә, укучылар да берләшеп бер атна дигәндә укучылар өчен файдалы булыр да мәгариф өлкәсе китаплары, орфография китаплары, Пушкин кебек классикларыбызның китапларын җыя. Здесь мы вообще старались, конечно, чтобы в первую очередь были классики. Рус классиклары да, чит ил язучылары да бар. Иң мөһиме китаплар рус телендә бастырылган. Классику. В общем, вообще главное было пожелание, чтобы книги были на русском языке. Барлыгы 156 китап җыела. Битараф булмаган политехник техникум студентлары туплаган китаплар жанрлары буенча тартмаларга җыелды һәм кабул итү пунктына җибәрелде. Донбасста рус телендә бастырылган китапларның яндырылган ишеткәч, политехник техникум студентларының берсенә рус телендә китапларны җыю идеясы килә. Акциядә катнашучылар Донбасстагы балаларга әлеге китаплар барып җитер һәм аларның белемгә омтылуында, укырга, язырга өйрәнүендә өлешебез керер дип ышана. Ознакай шәһәренең Татарстан мәйданында бию кичәсе үткәрелде. Бәйрәмнең төп кунаклары ветераннар. Ветераннар советы оешыга 50 ел тулу уңаеннан күңелле музыка һәм халык биюләре белән зур юбилейны билгеләп үттеләр. Шәһәрнең төп мәйданында биергә ветераннар да яшьләр дә җыелды. Музыкада очраклыгына сайланмаган дәртле халык көйләре яңгырады. Профессиональ иҗат коллективлары белән бергә һәвәскәрләр дә биеделәр. Безнең Өмме Гөлсем халык исемен йөртүче фольклор коллективыбыз бар. Анда без югалып бара торган юлаларны күрсәтәбез. Һәм бүген шушы бию бәйрәменә килдек.
Бик матур оештырганнар, шушы бәйрәмне традиция итеп елда үткәрсеннәр иде. Я занималась еще в школе. В школе у нас в Старом Закаеве был РДК. Там мы проводили кружки танцевальные. С тех пор я танцую. Бию кичәсен ветераннар советы оештырган. Быел аның оешуына 50 ел тула. Кайсыдырки 1972 елның по инициативе Багаудинова, первого секретаря райкома партии, было ешті. Мына шуңа қарата біз қоядыр 7 июльлерде өткәрәбіз инде парк имени Ишкаева деген паркта зор бәйрәм. Бик көп қонақтар шақырабыз Юго-Востоктан, өзіміздің председатели Совета ветеранов, Müslüm районы, Актарыш районнары, Туймаздан шақырабыз, бакалылар шыға, зор қонақтар келешек район шәһәр Қазаннан. Шулай иттереп, матур иттереп, шушы зор праздникны матур гына иттереп үткәргә иде исәп. Бию кичәсе төп тантана алдыннан җылынып алу. Июль айында Ишкаев исемендәге паркта зур концерт узачак. Аңа бөтен республикадан һәм күрше Башкортстаннан да ветераннар чакырылган. Илмира Шарифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Атна тиз үтеп китте. Алда еллар. 2 июльдә шәһәр яшьләр көн билгеләп үтәчәк. Гадәттәгечә әлмәтләргә аны онытылмаслык һәм уңайлы итеп үткәрү өчен киң программа тәкъдим ителә. Яшьләр көне хөрмәтенә әзерләнгән программа сәгать 10-нан шәһәр пляжында яшьләр спартакиадасы һәм панна футбол буенча ачык чемпионаттан башлана. Шунда ук дөнья күләм рекордсмен Руслан Садыковтан көч экстриме буенча күрсәтмә чыгышлар да узачак. Күңел ачу һәм уен зоналары, балалар мәйданчыклары эшләячәк. Беренче Әлмәт ачык хип-хоп батлы узачак. Сәгать 12дә Белоглазов урамында яңа яшьләр локациясе Индустриаль сквер ачыла. Анда катнашучыларны яшь архитекторлар җәмгыятеннән архитектура квесты, авторлык наклейкалар фестивале һәм стикер арт буенча мастер-класс, скверның ботаник концепциясын тәкъдим итү һәм Мәскәүдән ландшафт инженеры Игорь Софиуллин экскурсиясы ботаник сәяхәт көтә. Музыкаль нокта лазер инсталляциясе күрсәтеләчәк. Кич Нефтчеләр мәйданында Россия эстрадасы йолдызлары катнашында концерт һәм бәйрәм салюты узачак. Чаралар үткәрү сәбәпле 17 сәгатьтән 23 сәгатькә кадәр Ленин урамы буенча Төзүчеләр проспектында Боҗра шишелеше алдында юллар ябылачак. Шарлавыклы буалар каскады паркы ягыннан чыгу, Мәрҗәни урамыннан чыгу юллары ябылачак. Шул ук вакытта Тандем сәүдә үзәге янындагы Тынычлык урамы да ябылачак. 8дән 18 сәгатькә кадәр шәһәр пляжы янында Кече Шевченко урамы ябылачак. Шул ук көнне шәһәрнең мәдәни мөхите проекты яңа күңел ачу нокталарында көтеп кала. Караку скверында камера оркестры, Студентлар скверында Казанның Балбаян инструменталь төркеме, Буалар Шарлавы скверында Әлмәт музыка көллияте студентлары, драма театры артындагы мәйданда Язгөл һәм Түбән Мактама мәдәният йорты каршындагы мәйданда Рафаэль Якупов чыгыш ясаячак. Яшьлек скверында һәм Сәламәтлек паркында балалар өчен анимацион программа узачак. Олия Байрамалова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Шәһәр ыгы-зыгысыннан туючыларны Әлмәт районы авылларына сәяхәт кылырга чакырабыз. Безнең иҗат төркеме бу юнәлештә кая барып вакытны ничек уздырырга икәнне үз күзләре белән күреп кайтты. Авылга эшләргә генә кайтырга димәгән, ял итәргә дә кайтырга була. Мисал өчен Әлмәт районында урнашкан Иске Михайловка авыл җирлегендә моның өчен менә дигән мөмкинлекләр тудырылган. Иске Михайловка авылы җирлеге Татарстанның көньяк-көнчыгыш өлешендә Әлмәттән 19 километр ераклыкта урнашкан. Аңа 1790 елларда майор Пасмуров тарафыннан нигез салына. 1800 елда монда Кострома губернасының Половчиново авылыннан крестьяннар күченеп килә. Бүген Иске Михайловка авыл җирлеге күп милләтле торак пункт. Биредә 10 милләт вәкиле дус һәм тату яши. Авыл җирлеге 9 авылны берләштерә, Җәендиредә милли бизәкләр, милли мәдәниятләр фестивале үткәрелә. Кәске авылында исә Тынычлык фестивале үткәрү традициягә әйләнде. Бу вакыйгаларны июль айында күрергә мөмкин булачак. Калган вакытта исә авыл мәдәният йортына рәхим итегез. Анда күп милләтле Россия традицияләрен саклау буенча күләмле эш алып барыла. Авылга сәяхәт кылучыларга Ирекле авылы чишмәсенә ял итәргә мөмкин. Биредә аның өчен шартлар тудырылган. Тик бер шарт бар. Ял итүчеләр үзләре артыннан чүп-чарны җыеп калдырырга тиешләр. Кайчандыр Татнефть компаниясе тарафыннан төзекләндерелгән чишмәне бүген авыл халкы тәрбияләп тора. Моннан тыш Иске Михайловка авылы буалары балык тотарга яратучылар өчен иң шәп урын. Биредә алар берничә. Һәр балыкчы күңеленә хуш килгән почмагын табып, вакытын рәхәт итеп авыл һавасы сулап уздыра ала. Рәдифәнең моды Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Миллина Хәсәншина һәм монтаж операторы Олия Байрамалова имен яллар теләп сезнең белән сау булашабыз.